MTV. Selam dostlar, Atna Sayın Tat Muz TV телеканалында тәмле крәш эфирга чыга гына түгел, тәмле ризыклар пешереп, әле сезне дә сыйлый. Нинди ризык белән сыйланырбыз ансы бераз гына соңрак, хәзер каршы алыгыз бүгенге кунагыбыз Башкортстанның атказанган артисты, җырчы Фирүзә Париж. Менә шундый кызыклы исем. Монда теге кул чабалар алкышлыйлар бераз гына Фирүзә. Исәнмесез? Исән. Хәерле көннәр. Башкортча хаумысыгыз буладыр инде ул ничек дөресенчә хаумысыгыз. Хау диләр шул. Булды. Оho, нәрсә күрәм мин. Мин сезгә буш кул белән килмәдем. Үзем үз кулларым белән ясап, үз кулларым белән Башта җыеп тора әле. җыеп, күңелемне салып, тозлап, маринатлап килтергән сезнең өчен гөмбә килтердем. Мөгаен бу бөтен тамашачыларның күңеленә ята торган әйберләрдән. Монда әйберне бу минем тамашачыларда эшем юк. Бу минем күңелемә ята торган әйбер. Бәлкем моны күреп өлгермәгәннәрдер безнең редакторлар дип әйтәсе килә. Әйе, бездә бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Монда кемнәр инде бездә зак сакланмыйлар, беләсезме? Аларның срогы бездә озын гомерле түгел. Ярар, күчтән әшәң өчен бик зур рәхмәт. Инде әйлә тәмле көрәшебезне башлыйк. Фирүзә, безнең тапшырыбызның кайдалары белән таныштырырга кирәктер. Һәр хәлдә син бер-ике тапшырып караган булсаң да. Карап күзәтеп барасыңмы тәмле көрәш? Әлбәттә, карап күзәтеп барам. Әмма ләкин бuna бүген миңа нинди эш бирелерен мин бөтенләй белмим. Син түгел әле беләсең, аны хәтта мин дә белмим. Шулаймы? Әйе, миңа да махсус әйтмиләр аны. Мин үземә дә минем үземә дә сюрприз. Кара, безнең телевизион тамашачыларыбыз рецепт юллыйлар. Ул рецептны мисәл күрсәтәм. Хәзер барысында менә шундый әйбер булырга тиеш дип фотолары белән. Һәм син нәкъ шундый ризык әзерләргә тиеш булачаксың. Әгәр дә, моның бит әле шарты бар. Әгәр дә синең пешергән ризыгың нәкъ шулай килеп чыга икән, безнең тапшырыбызның спонсоры булган Күкмара металл заводы ачык акционер җәмгыятеннән Күкмара табасы сиңа бүләккә. Әгәр дә рецептың алай килеп чыкмаса, ул таба китә. Шул рецептны юллаган тамашачыга. Аңлаталдымы? Аңлаталдым. Менә сиңа каршы кем бүген көрәшәчәк? Игътибар экранга. Гыйләҗиева Илүзә Собадан Казанда яши, мейкап белән шөгыльләнә. Вакыт аз булу сәбәпле ашарга пешерү өчен тиз рецептлар сайлыйм. Ябык пицца шуларның берсе. Тәмле дә, тиз дә, катлаулы да түгел ди ул. Ябык пицца булмый инде дип дус кызы Илүзә белән бәхәскә кергән булган. Мин тоттым да пешереп күрсәттем ди ул. Илүзә уңышлар үзенә. Фирүзә дә сынатмас дип уйлыйбыз. Фирүзә, менә шундый рецепт юллаган безгә Илүзә. Бу ни бу? Бу ни бу? Дип сорабыз, син менә нәрсәгә аша бу? Бу ни бу? Икмәк бу бит. Үрелгән. Чәшне үргән кебек эшләнгән булочка. Әйе, беләсеңме, мин сиңа әйтәм, бу пицца. Бу ябык пицца. Ләкин мин үземдә мондыйны беренче тапкыр күрәм. Менә мондай беренче тапкыр күрәм, мин дә беренче мәртәбә күрәм. Минем ябык пицца ашаган бар, синдә бардыр инде. Ябык пицца ул инде. Бәлки кебек иттереп. Юк, алар менә мондый булалар. Менә түгәрәк салалар да монда бер ягына. Шалт ярым түгәрәк. Чебурек кебек инде ул. Чебурек. Аның исеме кальцоны дип атала. Менә кальцоны пиццасы. Менә сиңа вәт шулай. Бу үзенчәлекле эшләр. Фирүзә. Монда инде вариантларсыз. Сиңа шуны пешерергә кирәк, хәзер ничектә тырышырга, әзерләргә кирәк. Бүтән үзеңнән булган кулинар осталыгын алып, без инде пиццаның ингредиентларын беләбез. Ингредиентларын сиңа әйтербез. Анда нәрсә инде пиццага салалар. Гадәттә стандарт. Колбаса, сыр, менә ике ингредиент әйе. Гадәттә була торган. Тагын. Гөмбә булырга мөмкин әйе Шампиньон. Булмаса, син гөмбәңдән салып. Юк, минем гөмбәне ашыйбыз. Минем гөмбәне ашыйбыз. Әйе, һәм помидор булырга мөмкин. Паста, помидор нәрсәдер шундый әйбер. Шулай бит. Менә шулар иттерәбез. Камера салабыз, син бу җитеп үрәсең дә аны шалт мишкә тыгабыз да пиццам пешеп чыга. Яме, мин сиңа уңышлар теләп калам.
Мин бunda яңгыз каламмы ни? Yok, uğraşlar şimdi. Eğer seni kaldık gidip 15 minuttan gelirmen pizza hazır bulsun. Pişirip koy pizzalar. Ben hazır kaytam bana 15 minuttan pizza hazır olsun. Pizzanı hazır birleşip tamaşaçılar öyle hazırlaydı. Şöyle Firuze pişirirken gerek bulaşak. Bilesin mi yok mu kilip çığa mı yok mu? Başlayın da reseptini elbette biz simle hazır çıktır. Qarapsığa. Qarab шығарады дейсің, неше қарап шығасыз? Меңа құлаққа келіп айтtılar. Нәрсә дип? Неше бұлар тиешлеген. Әлгі рецептің. Сен қазір жаясың мынау қамырны, айтып, торып пішмақлап жаясың дейме? Ішке бөлесің де, іш іліш келіп шығасың шай, іш полоска енді. Her birisine mına koy birlerini salıyorsun, gümbesin, vaqt etip durursun, bunu kalbasa vaqt etip durursun, pomidorunu vaqt etip durursun, vaqt kerek bulaşacak ya bunda. Her birisine işisine salıp çıkarsın da işisin yobasında şöyle ettirip, ne sana iş, ayı, sen de bu, kasişki nasıl buna, şunda evirler gelip çıkacak senin, uzunca pizzalar. Gelip çıkar da anlansın şularını şaş urgan gibi yine, ben şaşını urgan gibi. Çıkabız da hem uzatabız. Teginde. Yaxşı. Jame. Bunun nərsəsi var indi? Bunun bir nərsəsi yox. Bunda xaçına qamır керек. Mənə bu bizim qonaqlıqda rolunu başqara mənə bu istəyirəm. Qorxma sənəndən şuna görə sənin qamırğa, mən qamır rizqləri pişirə biləsənmi? Yox. Мен виш білем. Viş bilgə şeydə, viş bilgəliyində күрсәт. Шуңа görə иң беренче biz аны ваклыйбыз әйберләрне, әзерләп куябыз, ә соңыннан инде без җәябыз камырны. Яра, менә алай дисәң. Тагы да яхшы. Шулай дөрес була. Демәк, син буларны колбаса, помидор, гөмбәне турым дигәч, мин сиңа тахта бирәм, яме? Әлбәттә. Аларны тура битерик тә баштан. Әйдәбез, безнең вакытыбыз күп түгел. Мин сиңа сораулар яудыра башлыйм. Син инде үзең турыйсың, үзең тизгенә сорауларга да җавап бирәсең, яме? Мин иң беренче. Иң беренче әлбәттә ул бөтен кеше сиңа бирә торган сораудыр дип уйлыйм инде ул. Ни өчен син Париж менә ул сорауны син үзеңдә бирә аласың. Ни өчен Париж? Ни өчен Мамадыш түгел, ни өчен Амстердам яшә, Мәскәү яшә. Фирүзә Актаныш түгел яшә. Син Ой, була. Уфадан бит менә. Мин Уфадан. Сиңа махсус кешеләр шундый сорау сиңа бирсеннәр өчен уйлап чыгардым аны менә. Юк, әлбәттә. Иманым камил шулайдыр ай. Ул вакытта мин бит яшь идем, миңа не бары 19 гына яшь иде. Һәм мин бер җыр конкурсына әзерләнә идем. Җыр конкурсына Уфада була торган. Уфада әзерләнә идем. Һәм безнең егетләр, кызлар инде, безнең әзерләүчеләр. Улар әйттеләр: "Фирүзә, синең фамилияң ничектер?" Синең фамилияң ничек? Сәхнә өчен бармый дип. Батмый диделәр. Батмый диделәр. Нинди фамилия синең әйтергә ярыймы? Әлбәттә Бу ярый. теге девичий фамилиямы инде бу? Үз фамилиям, гомерлек фамилиям минең, паспорттагы фамилиям минең Аллаярова. Кем? Аллаярова. Аллаярова шабит инде. Аллаярова шыга. Аллам шул килгән менә. Аллам әйтеп. Аллаярова. Менә дигән фамилия. Белмим. Сине алдаганнар. Һәм миңа Так, әйе. Һәм миңа әйттеләр. Үзеңә берәй төрле псевдоним әйтәгез. Уйлап чыгарабыз. Уйлап чыгарабыз дип. Һәм мин әйтәм. Парижга килеп җитә алар, Аллаярова. Хәзер килеп җитәбез. Һәм миңа булар әйтә инде. Синең бына катәтиләреңнең исемнәре ничек? Һәм әйтәм инде. Берсенең исеме Абдулла. Берсенең исеме Оялып кына әйтәм инде. Париж димен. Нисек инде Париж? Вот, син Фирүзә Париж. Бабайның исеме Париж? Минем картәтиемнең исеме Париж. Шын. Чынлап та әйтә. Камыр тотып, валлахи деген икмәк тотып. Валлахи Париж деген. Дуслар, валлахи биллахи, минем картәтиемнең исеме Париж, туйсын. Бuna şulay. Onun şun uz ismi. Ben bundan sonra cemaat bütün dersene indi bu dünyada kurdum. Belli değil. Şundan hani yağmur şundan isim kuşam bulganlar. Çünkü bizning halkımız, siz bilesiz, Кайшагында Париж, Франция турында хыялланырга ярата шу. Юк, кайшандыр безнең халкыбыз төньяк амурлары булып Парижга барып җиткәннәр һәм әлбәттә Парижны алганнар. Бик Ватан сугышы вакытында. Тап шулай. Наполеон сугышы вакытында. Наполеон сугышы вакытында. Шушы тарихка бәйләп минең катәтиемә Париж дип исем кушканнар да инде. Булат, мин инде гөмбәне арык Түләп... Туктатуда, ярар, син тура-тура мин сырыйсың килә, ярар.
Париж булдың ди. Әйе. Бірер тапқыр болса да Парижға барғаның болдымы? Екінші сұрау берелердер дейсің ама. Есе андай қиялың бар ма сенің мұнда? Бар. Әлбәттә бар. Әмма ләкин әле Парижға барып җиткәнем юк. Францияға барғаның бар? Францияға да барғаным юк. Аның Қиялың бар инде синең. Европада әлбәттә булганым бар, но Францияға тиклем барып җиткәнем юк. Бәлки Алла боерса, Аллаһы бирсә. Фируза, Парижда. Әйе, Парижда Париж. Эйфелева башняга басып, Инстаграмга. Инстаграм әлбәттә. Эшләп, ул бит инде. Сездин Парижыгыз Парижда дип. Булат. Минем гөмбәләрем әзер. Сиңа савыт кирәктер инде, мен беләм менә бу савытка шул гөмбәләрне бушат әле. Ну булай тиз эшләдең булса, синең кулың ятып тора, мин күреп торам. Син булай бик оста күренәсең, пычак белән дәсең. Зарланмыйча гына кисеп битең кешебезгә килә дә. Безнең пычакларыгыз узын, зур дия, зарлана башлый. Мин гомумән китереп анда. Гомумән мин үткер пычакны яратам. Башыма китереп биргәнче. Үткер пычакны яратам. Әгәр дә минем кухняда пычак үтмәй икән, мин ул кухняга кермим. Һәм инде пычак үтмәсә, мин аны үзем алам да үткерләп җибәрәм дә һәм инде. Кем сине үткенләргә тиеш иңдә? Синең бармы ул кеше? Ир-ат. Үткен бармы ул? Ир-ат. Минем улым бар. Так. Минем улым бар. Син улыңның исеме Франция. Минем улымның исеме Кингия. Яисә Лондон. Юк инде. Яисә Рим. Юк инде. Рим, һич юк Рим менә. Рим дип кушырга була бит инде. Син кара, шунда ничә шул кушмадың, а? Рим дигән исем бар бит инде бездә. Татарларда бар бит инде. Сездә бар иде ул? Бар. Шулай бит. Әйе, син Париж, Рим. Әгәр беләсем килсә, минем тагы да бер картәтемнең, безнең ул туган инде. Исеме беләсеңме кем? Октябрят. Ну, Октябрят, әле ансынчыктыр ярый. Ярыймы? Чөнки Люция, революция. Шул вакыттар бит, шул вакытларда. Сездә бигрәк фанатично булган икән ул ни? Дигә Вил инде мәсәлән Владимир Ильич Ленин ярар Октябрят. Ярар инде баррикада дип исем кушмагач. Яисә трактор дип кушмагач, беренче тракторларга башлап шундый исемнәр булган ул вакытта. Чынлап та булган. Тракторина булган. Тракторина булган. Булган дип үзең дә беләсең, бик яхшы беләсең. Шулай иттереп синең инде иҗат юлың башланып китте шул Фируза Париж дигән исемнән. Анда конкурс ничек булды соң менә шул беренче конкурс? Җиңдеңме? Бер нәрсә бирделәрме? Хәт исем бул. Җиңмәдем. Җиңелеп кайттым мин. Ләкин Париж исемен яңгыраттым дисәң инде. Беләсеңме? Менә ул вакытны беренче мәртәбә мин чыктым. Олы зур сәхнәгә чыктым һәм мин бадап калдым. Мин курыктым. Чөнки меңәрләгән халык утыра һәм мине тыңлыйлар. Һәм мин сыктым да куркышымнан беләсеңме нәрсә? Микрофонны алдым да җырлый башладым, җырлап торам һәм китте модуляция һәм мин икенче тональность менән бөтенләй икенче якка һәм бөтә зал җыгылып ятып көлә. Мин инде җырлыйсың. Юк, мин сизәм, нәрсәдер не то, нәрсәдер мин дөрес бармы, ялгыш җырлыйм. Әмма ләкин һаман шул тональностьны җырлап бетердем, башымны иеп чыгып киттем һәм бардым да югырып барып утырдым бер мөешкә. Кайда утырдың? Мөешкә. Пышмак инде ул. Сездә Пышмак. Мөеш дидеңме? Мөеш. Бүген дуслар бездә башкорт теле дәресләре белән Фируза Париж. Нормаль бездә кабул ителә. Мөешкә шунда укырып елый башладың. Пышмакка барып утырган җылыйм, укырып җылыйм һәм килеп керде бер бездәге бер бик известный тотошы җыр буенча ул тадырым. Керде дә? Хәзер. Менә бер юлы сөйләп, бер юлы. Син нормально турыйсың син варса шәп килеп чыгасың. Авыр. Шулай, җырчы кеше бит ул менә берничә яшьне эшләргә тиеш. Бер юлы. Һәм җылыйм. Үзем. Так. Ул килеп керделә, мин әйтә. Фируза. Калдырып торай, сөйлә. Фируза. Торган каранда сөйләвен кызыграк. Исең китмәсен ти.
кайчандыр вакыт үтәр инде. Синең үз тавышың бар, үз моңың бар һәм үз исемең бар. Париж. Без сине бuna тап ана шул фальш җырлавың менән бuna тап шул панальностан чыгып китүең менән без сине хәтеребездә калдырдык. Без бүгенге җырчыларның берсендә вакыт үткәч исләмәс бездә, хәтерләмәс бездә. Әмма ләкин бuna Парижны минең гомердә лә онытачагым юк. Шул мәл өчен сиңа рәхмәт дине. Һәм бuna шул сүзләре минең күңелемә ятты һәм үземә шунда бuna шул конкурста юк, бuna шул конкурста җиңелүем миңа канат куйды. Иснаптан. Чынлап та бүгенге көндә шул конкурста катнашкан җырчылардан мин хәтта үзем уларны хәтерләмим. Әмма ләкин бuna мин бит әле йөреп ятам. Әле ат казанган исемеңне алгансың бит әле. Син ярар, син әле белән мин театрда хезмәт куйгансың. Узак кына вакыт шулай бит. Сезнең инде академ театрыгыз инде шулай бит. Мин үземнең театрыма 17-18 ел вакытыңны бирдем. Ел гомеремне бирдем, һәм инде мотор эшләп, мотор рольләр. Мотор сабыллаштыгызмы? Мотор сабыллаш. Әлбәттә, ул бит минең үз туган йортым кебек. Юк, укынмыйм, чөнки һәр артистның булырга тиеш үз юлы һәм әлбәттә ул үсешергә тиеш. Тап шулай. Әгәр дә инде артист бер урында узак тапанып тора икән, тимәк, ул артисттан соңнан бер ни дә калмый. Аның канаты да булмай, аның ошар кимлекләре дә, биеклеге дә булмай. Көчле әйттең. Менә бик яхшы әйттең. Хәзер әйдә без инде калдырып торасың колбасаны. Җитәрдер миңа калсам. Хәзер безнең менә помидор турыйсы калды, шулай бит? Помидор турыйбыз да. Камырны җәеп хәзер әйдә эшкә бүләбез дә. Сырны угыштамына бәлки чыгарыбыз. Турап тормыш, әйме угыштамына. Зур угыштам. Мин сиңа ярдәм итәрмен аны эшләргә. Һәм әле әйтергән ткан, әгәр дә син бер нәрсәне кыздырасың, пешерәсең килсә, безнең бүгенге тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән менә шундый кәчтүрләр, кирәк булса әнә шундый табалар сиңа ярдәмгә киләчәк. Һәм әйтергә кирәк, Кукмара Сөдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча бездә Россиядә җитештерелә. Һәм уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез дуслар интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Шулай ук Казанда һәм Кукмарада кибетләре бар. Казанда Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан, һәм Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк суды үзәгенең беренче катында әлеге кибетләр һәм күптән түгел генә 3нче кибетләр дә Казанда ачылды. Мусин урамы 23Б адресы буенча. Килегез дуслар, алыгыз менә шундый шәп кәчтүрләр, мотор шундый мутный, төсләрдә күтәреп карап. Фируза әйтергә антым, бүген син җиңсәң, менә шул кәчтүрләр синеке, җиңелсәң, ул кәчтүр Китәчәк Сабада ул безгә хәзер вакытта Казанда яшәүче Илүсәгә. Шунда яшәмәс син тотып торасың шул. Энергияны биреп, син тотып торганчы пиццаны яхшы иттереп яса. Пицца безнеке. Пицца безнеке. Димәк, әйдә бу әйберләрне эшлибез дә, барысын да хәзер терәбез дә, аннан соң сидер тигәндә узатабыз, яме. Хәзер дуслар, бездә пиццаның инде иң мөһим өлеше хәзер менә карагыз. Инде илгәр булып, бит нәрсә турады, аны авыр эш түгел. Монда бер яктан ул җайлы рецепт шул бит җайлы. Һәм аны ничектер кисәргә кирәк, эшкә кисәсендә, салыйсыңда, бит асасны хәрбисен үрәсен, менә хәш процессны эшләп бездә. Өйрәтү рәхәт ул булат. Өйрәтү рәхәт. Өйрәтү дигәндә инде мин номер 1 өйрәтер. Эшкә бүлдек һәм минеңчә аны шундук салыр кирәк бында һәм бөтен эште башларга кирәк албар. Үрергә кирәк менә монда. Әйе, тап шулай. Менә. Чөнки без бында Тап шулай диде менә. Яңа сүз өйрәнеп кайтам бүген. Тап шулай. Тап шулай да. Ансында шунда эшләбез, әйдә. Ярар. Шушында эшләйбез. Чөнки без бында эшләсәк, соңнан күтәреп алып салуы авыр булачак. Ярар, мин уйлаган идем, монда буларны беренчеләрен монда эшлисең дип, аннан соң инде монда ярар, җенчек тәяр. Әйдә, беренчесен. Белмим хәзер. Монда күчәсенме, син ничек эшлисең? Хәт икене сал монда. Хәт менә бу яктан кысын салмасын. Әйе. Әйдә байтабыз. Намсын саласың да, әйме? Әйе. Амасын кырыгарак алып куя әле хәзер. Намдарак кырыгарак хәзер. Менә буларын башта эшлә, аннан соң баш үзеңдә булат. Вот ир-ат әйтсә, дөрес әйтә. Инженер булмыйча калганмын инде менә. Һәм без
инженер булсам Тамырлар. Һәм без утта яра син сыла эшлә. Рәсия сөйләшик синең гаилә хәле турында. Ярыймы ул турыда сөйләшергә көннәрне Әлбәттә була. рәхәтләнеп сөйләйм. Балаларың бармы? Гаилә хәлең ничек сөйләргә ярыймы ул турыда? Кияүдәме, кияүдә түгелме? Балаларым Нәрсә бар. сөйләргә ярый иде. Әлбәттә балаларым бар, Аллага шөкер. Минем кызым бар. Кызым инде хәзер кияүдә. Мин кайна кеше. Мин Кияүдә син әби кеше, нинди кайнана син? Мин кайнана әле, әби булмаганмын әле. Әле син теоретик рәвештә инде кызың кияүгә чыккач, бит әби Кем буласың. бында әби? Белә шулай диясең килә. Мин кайнана, минем статус бына шундый. Нинди кайнана син? Тёща. Мин, тушча. Инде кайнана. Кайнана кем бар? Менә синең кызыңа иреңнең әнисе кайнана була, әтисе кайната була. Кайната. Бездә шулай. Сездә шулай. Ә сездә? Ну, ярай, урышларша булсын. Аның ярар. Тушча булсын, ярай. Синең кияүңә син кайнана инде, ярар, шулай булсын. Ярай. Кайна. Бездә бит тёща дигән сүз юк. Ә сездә ничек? Бездә әби диләр, әби әйтә. Кайна. Әби анда әнкәй. Бездә кайна. Кем ничек булдыра? Яхшы. Ярар. Ничего себе диерсең? Шулай. Сиңа карап әйтмәссең дә. Кызы кияүдә дип. Үзе кыз диярсең. Так. Шулаймы? Хәзер без бында озатабыз. Ярар, сөйләп бетермәдең син, темадан киттең. Ул кызым Казандамы? Кызым яши кияүем белән Казанда. Так. Шулай Минем артистмы? кияүем беләсеңме кем? Артист. Шеф-повар. Вот, шуга мин матур итеп ваклый беләм. Ул йәтәмени монда. Әйтәләр бит. Тёщаны строит. Молодец. Кем исеме? Исеме Николай. Николай. Нигә син эшлисең алай дип? Ник алай? Николай, миңа бер малай карый да карый. Әйдәр. Әле кияүгә башлап җырлар да җырлыйсың менә әле син. Без җырлыйбыз. Кызың нинди өлкәдә? Кызым минем бunda Казанда эшли косметологиялар. Мине уколлар салып, Син монда киләсең инде яшәргә кызыңа. яшәртә мине. Син бик яхшы урнашкансың. Кызы яшәртеп җибәрә кияү ашата. Монда Казанга килгәч рәхәт бит. Шаяртам, укол салмый ул. Ул миңа өйрәтә, нинди маскалар ясарга, битне нисекрәк сыйпап бултырырга. Аян тиге тарттырырга. Тарттырырга әле барып җитмәгән булат. Әле бите барысы үз урынында. Табигый пока. Ярар. Берсен Худай. Ярар, шулай булсын, әйтәсең килә. Кайчан өйләнештеләр инде? Быел гына. Быелгы елда мин Алдагы елга әби буласың, Алла бирсен. бирсен Хода. Сездә әби диләрме, дәвани диләрме ничек? Бездә Әби кеше. Бездә ике төрле бармы? Әби бар һәм дәван әстә картанәй. Сездә бирәк тә кызып китер. Картанәй. Нәнәй. Нәнәй. Ярар. Һәм улың бар дидең. Һәм минем улым бар. Улымның исеме Кинья. Кем? Кинҗә. Сездә ничек? Иң Мин беләм кытайча инь-ян дигән сүзне генә ди. Ике төрле энергия берсе. Иң берсе. Бына сездә гаиләдә иң бәләкәс иң кечесе кем? Сездә? Кинья? Юк, кичкенә, нәрсә белмим. Кечкенә. Төпчектиләр мәсәлән. Сездә төпчек, ә бездә Кинья. Кинья. Исеме ничек? Исеме Кинья. Исеме Кинья. Бүген башкорт һәм татар телләре буталып монда аңлашылмашлар килеп чыга. Бунда. Кара, әйбәт килеп чыкты синең. Ничава килеп чыкты? Әйдә буларын тирик хәзер. Сыр. Бу бит безнең ябык пицца. Мин мондый ябык пиццаны әле гомән беләсем, мондый рецептны үзем беренче тапкыр күрәм. Һәм беләсеңме, иң мөһим нәрсә менә бу пиццада ул сыр. Сырны жәлләмәскә кирәк. Син жәлләп саласың әлегә. Вай булса, без камырды хәзер сузабыз инде. Әзгенә сузабыз инде, булай инде уланса, әйдә. Кулагыннан сырны бераз жәлләмәме син. Сыр булса менә шуның тәмле була. Безнең каяк бетерәбез аны сырны. Ашыйбыз. Ярар. Я булмаса мин Уфага Алып китерсең шулай. Шулай эшләрбез. Алып кайтып китеп, соңнан үзем тәмләп, матурлап, инде үзем теләгәнчә рәхәтләндереп, сузып, алай булай итеп эшләп Париж. Хәзер. Дуслар, шулай итеп менә бездә менә шундый саллы гына ике
неде 2, 3. 3 менә шундый өлеш килеп чыкты. Хәзер моны чиктер үрергә кирәк. Иң кызыгы, иң кыены, иң авыр. Фирүзә, әйдә, Аллаһка тапшыр та, чөнки безнең хәзер реклама вакыты җитә. Әйдә үреп карыйбыз. Ничек үрәсең? Мин сиңа ярдәмче түгел. Булат, ярдәмче. Мин, минем 3 кызым бар. Менә 3нчесе туды гына әле. Мин шундый әти кеше. Мин шәш үрә белми торган әти кеше, беләсеңме? Кызлар Бу үстерсәм бит дә. шәш түгел, бу бит юан 2-3 пицца. Калын шәш булган дисең дә инде. Бу Тарттырасың, әнә бит тартла. Ага, була. Әйдә, бисмилла әйтеп, киттек. Бәлкем баш-башын берләштерсең, шулай итеп, чиктер. Юкмы? шәшне беренче күрәбез. 1, 2, 3. Әйдә, миндә булсын торам бу дип. Хоп. Хәзер. Беренчесе качты китә. Уң яклап башлайбыз, давай. Ә? Уң яклап башлайбыз. Так. 1, Ага, бер булды. Анасын тигезсен. Шулаймы? 2. Дуслар, безнең бу пиццабыз дию пәрие кебек симез, зур. Так, монсы кай китә аны? Мин белмим. Ага. А тигесе. Ага. Була бит. О! Әле сен килеп чыгамда дисең. Син бу ташмаган эме мин шеш. Кайда без ялгыштык? Ялгышмады да. Юкмы? Бу җир ялгышмадыкмы? Үрдек бит. Самое главное, үрелде бит. Үрелде. Дисәк, менә кайда бер җирдә ялгыштык, киттек кебек. Юк, мин киресенчә, мин былай урынга былай үреп ташлаганмын. Шулай итеп, дөрес дибез, ярар. Булды, миңа калса әйдәмәбез. Без аны, ага. Вот. Булды бит бу. Ну, ярар. Миңа калса, усар менә ниндидер әмер килеп чыкты безнең монда. Пицца булачак дип ышанабыз, һичшиксез. Әйдә, бисмилла әйтеп узатыйбыз аны. Бешер дип уйлыйм. Мин дә пешер дип уйлыйм. Бисмиллаһиррахманиррахим. Ул пешкән арада без әйдәгез усар белән бергәләшеп, тәмле реклама карыйбыз. Так, Мустафа телеканалында тәмле көрәш тапшыру дәвам итә һәм бездә кунакта исегезгә төшерәм, бездә кунакта Париж. Фирүзә Париж. Җырчы Фирүзә Париж, Башкортстаннан килде, менә кызыгым Башкортстаннан Фирүзә Париж. Фирүзә, безнең һәрбер кунагыбыз белән аерым бер рубрика була. Аңа туры китеребрәк. Син килгәч, бүген менә шундый үзенчәлекле, гомумән андый шәһәр исемен йөртүче, андый шәһәр исеме тәхәллүсле дип әйтик, псевдоним инде башка җырчыны мин белмим. Шулаймы? Әйе, шуңа булай эшлибез хәзер әмә. Менә монда 2 конверт. Бер конвертта җырчылар исемнәре, икенче конвертта шәһәрләр исемнәре. Без чират буенча башта исемен тартып чыгарабыз, аннан соң аңа нинди шәһәр туры килер дигән кебек. Әйдә, менә хәзер әмә синең өчен беренче сорау, менә миңа нинди шәһәр туры килер? Менә Булат кем булалар инде мәсәлән? Фирүзә Париж булгач, Булат нинди шәһәр туры килер? Ярый, мин үпкәләмим, курыкма, мин үпкәләмим. Әйт, Курыкмыйсыңмы? Юк, курыкмыйм. Булат, ул рифма буенча, шуңа Булат Нурлат. Булат Нурлат. Әйбәт. Зато яңгырый. Фирдус Симаев. Нетмәҗәмә, үпкәләмә. Әйе. Яңгырый бит соң. Әйе. Фирдуска, мәсәлән, сен Нурлаттан булышы Фирдус. Фирдус. Берәр нәрсә үс дигән. Фирдус бәхетле үс булмый. Бәхетле үс. Фирдус бәхетле үс яма. Әйбәт әйттем. Киттекме? Киттек. Әйдә, мин баштан булса. Беренче. Ашма, баштан беренче. Берсендә исемнәр бит ана. Әнвәр. Тукта, әйдә. Әнвәр. Икесендә минеке. Икесенә. Миңа эш калмый. Юк. Кала, анда күп бит алар. Әнвәр бу Нургалиев турындадыр инде белим мин. Әлбәттә. Әнвәр Хиросима Әнвәр Нагасаки, Хиросима Нагасаки. Син исем алайда. Әнвәр миңа соңыннан тапканнар исемен. Әйбәт шәһәр диләр. Зәйнәп Фәрхетдинова апа. Яңа нинди шәһәр туры килә икән, кара әле. Зәйнәп апабызга Хошимин. Кайдасың ул? Яңа калса Вьетнамда. Вьетнам. Зәйнәп Вьетнам, ай кызгырак булыр диме, чикта әйбәтрәк булыр. Зәйнәп Хошимин яңгырап. Мин. Әйдә буйтабыз, мин тартып чыгарам исемен син шәһәрен, яме? Яхшы. Кызгырак. Салават. Салаватка туры килә, Салават шәһәре. Салаватка салават. Хәзер. Салават. Усинск.
Сездә ул. Бездә ул. Сездә. Усинск кая булсын инде ул? Усинск. Шулаймы? Инде Урюпинск булмагач ярый инде. Усинскига алай булгачлан барып кайтмыйча булмас. Салават Усинск гастрольләре. Так, киттек алга таба. Кем синде? Айдар. Айдар. О, Айдар Харьков. Айдар Харьков. Шановні пасажири, будьте обережні. Бу не хохолларча инде. Украиннарча, Нарча. Радик. Бу кайсы Радик икән? Үзебезнең Радик. Яхшын бу. Радикка. Гамбург. Радик Гамбург. Я ходай. Ошыймы сиңа? Бана. Мында комментарийлерсиз, яме? Комментарийлерсиз, Хамида сыңгысы калды. Хамдуна. Агыржы. Хамдуна апабызга. Гагра. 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 Ярый. Хамдуна Гагра. Хамдуна Радик Гагра. Гамбург, Салават Усинск, Айдар Харьков, Зайнеп Хошимин һәм Анвар Хиросима. Менә монда миңа калса Анвар Хиросима белән Радик Гамбургныкы иң әйбәте булды. Яхшы. Һәм Булат Нурлат белән Фирүзә Париж. Ярый, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Буларны без җыеп куйык та, инде сөйләшүебезне дәвам итик. Я Фирүзә, без синең белән иҗат турында сөйләшүне дәвам итик. Синең менә җырларың бар, репертуарың бар шулай бит. Инде 20 ел эчендә инде белмим хәбәр 200 ләп җыр җыелгандыр. 150 точно бар инде ансы. 150. 150 генә бар да бар, әйме? Күбрәк син халык җырларын башкарасыңмы? Заманча җырлар башкарасың, әйме? Репертуарында син кайсы өстенлек? Репертуарда ул артистның бай булырга тиеш, чөнки Аңлашыла. Әлбәттә, чөнки халык җырларын җырламыйса ул булмый, аны җырламаган җырчымын дип бәлки Җырчы түгел. алып әйтә алмыйдыр. Шуңа күрә әлбәттә мин Дигән миңа алай ничектер? Кызыграк. Әлбәттә мин заманча җырларым белән берлектән әлбәттә халкыбызның матур җырларын да репертуарыма алам. Үзең җырлар иҗат итәсеңме син? Юк. Син теге автор, башкаручы. Юк. Фирүзә Париж. Мин андыйга дәгъва итмим. Тик шигырьләр кайсы Языштыргалаштырасың. вакыт языргаштыргалаштыргалаштыр. Теге моңсурак вакытларда, лирик вакытларда төннәрен утырып, Илһам килә. илһам килгәндә. Илһам килгәндә язам. Шулаймы? Яхшы, ярар. Тагын бер сорау алайсам. Синең бит төрле фестивальләрдә, чараларда катнашканың башлап бит үзегездә күп эшлек инде Башкортстанда. Менә безнең Татарстан белән бәйле бәлким берәр хыялың бардыр синең. Ниндирәк менә синең иң югары баскыч хыял әйтик менә бәлким иҗатыңда. Булат, хыялсыз артистмын инде ул. Әлбәттә, менә хәзерге көндә мин әлбәттә TMTV белән бик матур эшли башладым һәм әлбәттә TMTV узгарган, Татмус ТВ узгарган матур концертларда ул инде TMTV премиясы һәм инде матур сездә бик помпезно дип әйтәм инде, бик матур итеп, бик югары кимәлдә, бик масштаблы алып барылган татар җыры. Буны татар җыры. Монда катнашып, алтын барсына кулга эләктерәсе иде. Һәм Башкортстанга алып кайтасы иде. Ярар, татар җырына килеп җиттек, чынлап та килеп чыктык. Менә без синең белән син фестивальне караганың бармы? Синең килеп караганың бармы? Телевизион вариантына караганың бармы? Телевизион вариантлары. Әлегә дип әйтегеме? Әлегә. Ярар, нәрсәсе кайсы яклары ошый мин шамаган ягы турында сорайм, шамаган ягы юктыр. Шамаган ягын мин күрмим, белмим. Бөтен яктан чынлап та иң мөһиме бундай зур концертларны алып барганда, оештырганда аның битендә оештыру кимәле, шулай бит. Оештыру кимәле бик югары, шуңа күрә инде әлбәттә инде аның эчендәге артистларның җырлары, репертуарлары, улар битендә аның эчендәге барган көрәш. Шулай бит. Көрәш кебек. Әлбәттә. Монда ла шул ук тәмле иттереп көрәшәләр, матур иттереп һәм инде кемнең җыры хит булган, кемнең җыры популяр булган, бана шул инде барсны кулына эләктерә дә инде. Ой, бигрәк күп сөйләсәң син, матур сөйләсәң син, әйме. Син шунда та артист булгансың, инде мин ышанам хәзер. Инанам диләр мәре сездә. Кайтайыммы? Булдымы, кайтайым. Юк, әле кайтмыйсың, чөнки әле синең пиццаң әле без дегустация ясамадык. Ул инде матур булып хәзер. Аның исләре Булат, аның исләре чыга. Тадам! Тадам! Ай, инде матур булган,
Мин шатланам, минең йөрәгемә йылы йөгерде. Чөнки Төсі килә. Чөнки төсе килә башлады һәм күтәрелә башлады һәм инде мотор иттереп ул безнең кабара башлады һәм инде аның исе килә башлады. Исе килә дигәнә карале, безнең бит әле аны бер эш калды. Син хәтерлисеңме, фотода ул ялтырап тора дирә. Точно, ялтырады. Ай, кайнар! Бармакны пешерде, менә тукар безләр шулай була. Ипләп. Һәм без инде хәзер уның төсе тагыла Моторлар булсын өчен. Моторлар. Дәсәндер хәтерләтә я. Ярар. Кызык килеп чыккан. Күрмә мине пиццамдан. Иң мөһиме тәмле булсын. Әлбәттә. Пицца гыдай тәмле мотор булсын өчен беренче чиратта. Шып чыгара алдым, менә шулай өстенә күкәй саткан күкәйне сылыйсыз да. Безнең дә фотода бар, мин хәтерлим. Кунжут. Бармак пеште. Кунжутта сипсәк. Кунжутта сипсәк. Сәлем аны. Жәлләмим. Шулай дип уйлыйм инде мин. Мин бөтен мин әйткән сүзгә дә ышанма. Мин әйттем бит. Булды. Булдымы? Дип уйлыйм. Әйдә монсын сибеп чык. Үзең яме. Бәрәнсә килеп чыкмаса, әйтерлек булмасын, Булат, син генә боздың дип. Булат, кая. Шунда инде мин. Бик Эш бөртек кенә сиптем дә алып та куясың. Бик алып куям, нәрсәне? Өлгерсәң өлгермәсәң юк. Бик оригиналь рецепт, дуслар. Менә Фирүзә бу эшне башкарганнарда әйтим әле. Сез дә үзегезнең менә шундый кызыклы оригиналь рецептларыгызны юллагыз безгә. Менә хәзерге вакытта телеэкраннарда күрсәтелгән телефон номерына юллагыз. WhatsApp номер ул. Фотога төшерәсез дә җибәрәсез. Кем белә, бәлки менә шундый табалар, кәчтүрләр сез отарсыз. Фирүзә, без моны озатыйк. Әйдә, без моны озатабыз. Инде берничә минуттан инде ул пешеп чыгачак. Аннан соң бергәләшеп бик тәмләп дегустация ясарбыз дип ышанам әлеге пиццага. Дуслар, без моны пешергән арада сез инде әйдәгез бергәләшеп безнең белән бергә тәмле шәп реклама карагыз тәмле көрәштә. Дуслар, Татмус ТВ телеканалында бүгенге тәмле көрәш тапшыруның инде финал өлешенә килеп җиттек. Пиццабыз пешеп чыкты. Миңа калса ул бик тиз пешә. Бик оста булып чыкты Фирүзә Париж. Нәкъ теге Парижның иң оста шеф-поварлары кебек пиццаны шалтырат. Аңарча пиццаны чыгарганча әйтим сиңанчык. Шеме безнең бүлмәбез, менә аш бүлмәсе матурмы? Сездә мин калып, рәхәтләнеп яшәрик. Монда пешергәләштерер имәле. Менә бу барлык төр җиһазларны безгә журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан центр мебель кибете килеп урнаштырды. Инде дуслар, сез дә аларга мөрәҗәгать итә аласыз. Килерләр, өегезгә барлык үлчәмнәрне алырлар, үзләренә китерләр, ясарлар, кагырлар, кисәрләр һәм инде килеп урнаштырып та куярлар. Аларга зур рәхмәтне белгертәбез дә. Һәм инде пиццаны чыгарабыз. Пиццаны чыгарабыз. Пешкән дип уйлыйсыңмы? Пешкән. Дулкынланасыңмы? Бар бераз. Юкмы ни? Дулкынланмыйм, чөнки мин аңа карагандан, күз салгандан белеп торам. Ул пешкән һәм тәмле, һәм инде урын җиренә yetkән. Буны бит үз-үзеңне мактамасаң, кем сине мактап торсын? Исе буенча, миңа калса бу пешкән. Әле менә бу кисү җайлырак булыр сиңа. Менә бу иттереп куям да сиңа хәзер әйме? Син менә әйдә бик калын җире булмасын. Менә монда, менә моннанрак кисеп алсам, менә моның хәтле 5 сантиметр. Ну, сиңа 5, миңа 3 сантиметр. Киңлектә сиңа аны сиңа кыйраган. Кыйраган башыма да бисмилла әйтеп. Нәрсә булган икән бу? Минем бик күп төрле пиццалар ашаганым бар, ләкин мондыйны әле мин беренче күрәм. Та кис менә бу җирен хәзер. Булды, әйбәт. Менә булай. Урта берлешен. Нәрсә булды? Карале, мин тышкы кыяфәте буенча инде күреп торам. Син нигә мине сорамыйсың, Булат? Мин җиңдемме, юкмы дипме? Тышкы кыяфәте буенча инде син нәкъ менә теге картинкада килеп чыкты бит инде бу. Чыктымы? Әйе. Шулаймы? Аның иң мөһиме тышкы кыяфәте генә. Шулаймы? Минем уйлавымча, менә бу кәшкүл синеке булачак. Ая башта кап карыйм, тукта кисенә бу җирендә. Тогда үзең аша, миңа буны бир. Бу син нигә куркасың кисергә? Сынар дип уйлыйсыңмы әллә? Белмим. Бисмиллахиррахманиррахим. Әйбәт булган бит бу, нишләп аны? Куркырга кирәк түгел. Мин үземә генә гадәттә кисәм. Үзем кисәм, үзем ашыйм. Карайба пешкән. Ой, таликаны. Нишләп пешмәсен инде? Ай. Әймә. Ай. Бисмилла әйтеп, хәзер ничектер моны ашарга кирәк бит әле.
Кайнар, мин кайнар ризык яратам, дуслар. Теге пеше-пеше ашарга яратам. Син маңа так. Без бит маңа тузар салмадыбызмы? Кирәк түгел. Сыр бар. Булат. Ничек? Мин авыз суларым агып бетте инде. Ничек? Нашар түгел. Нашар түгел дуслар. Я Ходай. Пишкен. Тәмле булган. Я ашап бетерде. Кайнар. Кайнар, ләкин тәмле. Ашый. Мин көтәм. Пешмәгән. Ашың тәмле булсын, Булат. Бар, кайт. Кайттым мин, дуслар. Пешмәгән бу. Молодец. Менә хәзер инде. Ниһаят Шынлапмы? Кукмара сәүдә маркасы. О, Вакыт белән сыналган савыт-сабалар, кастрольләр. Әмма уйласам бу әле өр-яңа шундый марка, яңа линия дип әйтәбез. Һәм менә Татарстанда буласыңмы, син Башкортстанда буласыңмы, әйе? Кукмара табаларын алганда таба булам, ул кастроль булам. Башка төрле савытны кара менә дә Кукмара дип язылган булар тишәме? Кукмара, менә бу фирменный логотип. о. Менә бу кастрольне син инде рәхәтләнеп алып кайтып кит аласың үзеңә Рәхмәт. Башкортстанга. Син Эфе каласында яшәйсеңме? Эфе каласы, Эфе каласында. яшен матур. Менә шунда чөнки анда кастрольләр бар. Кукмарада. Янда бит кукмаралар бар. Уфада яшәүчеләр, Эфе каласында яисә башка регионда яшәүчеләр интернеттан заказ бирегез, китереп бирәләр игезгә хәтле. Искиткеч. Әйбәйләр шул. Кибеттә, интернет кибеттә. Бу бит Булды, син булды. Хәзер булай яшәйбез. Син бик эмоциональ, мин беләм, күрдем, аңладым. Бик хисләрне яратасың. Юк, хәзер инде син менә булды. Мин син җиңүче, мин сине игълан итәм. Чиста күңел белән. Рәхмәт, Булат. Син чынлап та маңа лаек булдың, әле шулай итеп беренче тапкыр пешерә белгәч, курыкмыйча үргәч, ясагач менә шулай. Әфәриннән башка берсе дә юк. Я, телевизион тамашачыларга, синең концертларыңа киләчәк тамашачыларга, килгәннәренә, якыннарыңа сәламнар юллый аласың. Рәхмәт. Искиткеч, бүген матур тапшыруга килеп эләктем мин, дуслар. Һәм бундагы алып барышынан башлап, бөтә оештыручыларга мин бик зур рәхмәтемне җиткерәм, чөнки бөтәшне барсылар шул тиклем җылы булды, күңелдән булды, шун күңелдән һәм әлбәттә, кадерле дусларым, киләчәктә минем концертларым булган җирләрдә сезнең белән күрешергә насыйп булсын. Тик именлектә, тик саулыкта һәм һәрберегезгә именлек, байлык һәм күтәренке яхшы кәефләр теләп калам. Мин инде күз алдына китерәм, ир белән хатын, өйдә кич, өйдән ире җыйна башлаган. Киттең, Парижга киттем. Нинди Парижга барам, мин сиңа Парижга. Ничек инде? Безгә Париж кирәк бүген. Шуңа барабыз хатын. Сине дә алып барам дип. Менә шулай дуслар, концертларына да җирегез, яме? Һәм гомумән әйтергә кирәк, Татмустова телеканалын күзәтеп барыгыз. Һәр атна саен бездә тәмле креш тапшыруына шундый кызыклы, уникаль рецептлар буенча, сезнең рецептлар буенча без пешерәбез, сез аларны безгә юллагыз. Ә без инде рәхәтләнеп сезне сыйларбыз, дуслар. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле крешне атна саен күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Сау булыгыз.